Кичке 9-нчы арты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер инде гадәттәгечә булачак темалар турында. Олы юл төзелеше ничек бара? Бүген Рөстәм Миннеханов М12 һәм М7 трасса участокларындагы төзелеш эшләре белән танышты. Пока строительный сезон, вот такое лето, это самое время, надо задел сделать побольше. Уңышлар сезгә. Президент юлчылар хезмәтен ничек бәяләде? Булар хакында Илдар Сафиуллин. Контейнерлар җитми, мәйданчыклар оештырылмаган, шүп-шарны вакытында чыгармыйлар. Контейнер тулгач аннага кырыйга ташлап китәләр, мәсәлән, кая куйсыннар соңыннан. Бүген Татарстанның тарифлар буенча комитетында трак коммуналь калдыклар мәсьәләсен карадылар. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Җирдә, бакчада бар, а документлар юк. Пользуйтесь огород белән, пожалуйста, сезне пользуйтесь диләр, и все, без оформления. Ни өчен Әлмәт районында яшәүчеләр үзләренең бакчаларын рәсмиләштерә алмый? Бу хакта тулырак Филүзә Хамидуллина. Казанга эшмәкәр хатын-кызлар җыелды. Хатын-кыз бу юнәлештә бик күп дип уйлыйм. Бизнеста хатын-кыз урыны нинди? Хәзерге заманда нинди өлкәләрдә эшләргә отышлырак? Фикерләрне Динәк Самдинова тыңлады. 1 июньнән Россиядә пенсия артачак. Бу хакта бүген Россиянең Дәүләт Советы Президиумы утырышында президент Владимир Путин хәбәр итте. Әлегә мәсьәлә буенча хөкүмәт белән озак кына фикер алыштык, төрле юллары каралды. Нәтиҗәдә без хәзер лаеклы ялда булып, эшләмәүчеләрнең пенсиясен 10% арттырачакбыз. Шулай ук 1 июньнән яшәү минимумын 10% арттырырга җыйналар. Ил буенча ул 13919 сумны тәшкил итәчәк. Россиядә шулай ук 1 июльдән минималь хезмәт хакы 10%-ка күтәрелә. 1 июня этого года на 10% вырастет и прожиточный минимум. В среднем по стране он составит 13 919 рублей. Поскольку, исходя из его размера, устанавливается часть пособий и выплат, это также приведет к их увеличению. Станет дополнительным подспорьем для многих семей с детьми. Татарстанда узган елның 261 көненә 2741 авария булган. Елның 3тән 2 өлешен алып торган ягу сезоны барышында республиканың торак коммуналь хуҗалык тармагында шуның кадәр проблема килеп чыгуы билгеле. Ягулык, энергетика һәм торак коммуналь хуҗалык өлкәсендәге мәсьәләләр һәм бурычлар хакында бүген хөкүмәт йортында да сөйләштеләр. Президент җитәкчелегендә узган киңәшмәдә министрлык һәм оешма җитәкчеләре, видео элемтәш район башлыклары да катнашты. Рөстәм Миннеханов кемнәрне кискен тәнкыйть утына тотты соң? Бу хакта алдагы репортажда. Торак фонды коммуналь һәм социаль тармак объектларының әзерләү буенча зур эш башкарыла. Салкын майда киләсе ягу сезоны турында сөйләшү темасы аеруча актуаль яңгырый кебек. Өстәвенә бу көннәрдә кайбер социаль учреждениеләргә яңадан җылы бирергә туры килде. Киләсе көз һәм кыш айларына ныклап әзерләнергә дигән бурыч куялар. Узган елгы кимчелекләр кабатланмаска тиеш. Җылылык чорында 45 муниципаль бернәмлекләр бары тик 40 гына әзерлек паспорты алган. Казан шәһәре, Арча, Мөслим, Питрәш һәм Сарман районнарына паспорт бирелмәде. Сәбәбе җылылык белән тәэмин итүче һәм җылылык шелтәре оешмаларының әзерлек актлары булмау. Ягу сезоны барышында 3000-гә якын авария булган. Иң күп очраклар Казан, Әлмәт һәм Бөгелмәгә туры килә. Су шелтәрләре 33, җылылыкныкы 37%-ка искергән. Необходимо своевременно обнаружить и заменить изношенные сети теплоснабжения и водоснабжения, чтобы в будущем избежать таких достаточно серьезных аварий, которые в этом отопительном периоде были в городах Набережные Челны, Альметьевске и Бугульме. Ростехнадзорның Идел буе идарәсе җитәкчесе Азат Мүбәрәкшин җылылык шелтәрләренең тузган, котельнияларның иске, кайбер хезмәткәрләрнең әзерлексез булуын хәбәр итте. Җитәкчелек ягыннан да хуҗаларча караш җитми. Мы провели анализ выявляемости. Без соңгы 3 елда котельнияларда табылган кимчелекләр буенча анализ ясадык. Җитешсезлекләр артмаган, әмма кимемиде. Бу ягу сезонына әзерлек системалы алып барылмавын һәм контроль җитмәвен аңлата. Надо текущий ремонт проводить, надо регламенты проводить. Но что это такое? Немножко аттестацию проводите, в каком состоянии ваши, подвал в каком состоянии, тепловой узел в каком состоянии. Это и директору школы относится, и главному врачу, и руководителям социальных, особенно спортивных объектов, которые типа бассейна, типа, значит, ледового
Они же огромные потребители энергоресурсов. Надо смотреть немножко. Рустам Минниханов һәр ширак буенча алдан чарасын күрергә кирәклеген әйтте. Жестко надо смотреть, где у нас узкие места. И инвестпрограммы должны выполняться. Сетевая компания, тепловые наши, муниципальные. Значит, вот эти инвестпрограммы надо отдельно рассматривать. Гадәти проблемаларга икътисади вазгыять белән бәйлеләр өстәлә, материалларның бәясе 40% арта, кайбер импорт җиһазларга алмаш юк. Мондый шартларда түләүләрнең вакытында җыелуы аеруча мөһим диелде. Бүгенгә ул 98%, ә халыкның торак коммуналь хезмәтләр буенча гомуми бурычы 8 миллиард сум. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Синоптиклар кабат һава торышын ачараю турында кисәтә. Иртәгә Татарстанда көчле җил көтелә, тизлеге секундына 18 метрга кадәр җитәчәк. Төнлә һәм иртән урыны белән туфракка кырау төшәргә дә мөмкин. Көндез температура 5-тән 15 градуска кадәр җылы булачак, әмма бу климатик нормадан 8 градуска түбәнрәк. Җомга һәм шимбә яңгырлар көтелә, кайбер урыннарда яшен һәм көчле җил булачак дип хәбәр итә гидрометеорология үзәге. Татарстанда зур федераль проектлар буенча юллар төзелеше дәвам итә. М7 трассасының Ярчаллы һәм Түбән Каманы урап уза торган участогы Баулы Шәле юлы Россиянең 5 төбәген тоташтыручы тиз йөрешле М12 трассасы. Соңгысы илдәге 60% халыкның тормышына уңай йогынты ясаячак диләр. Бүген бу юлларның Татарстандагы төзелеш эшләре белән Рөстәм Минниханов та танышты. Вертолет белән участокларны карап чыкканнан соң президент Лоиш һәм Түбән Кама районнарында киңәшмәләр дә үткәрде. Юл төзелеше нинди этапта? Президент эш барышын ничек бәялей? Бу хакта Илдар Сафиуллин. Бу М12 трассасының Татарстаннан узучы өлеше, ул 71 чакрым узынлыкта. Югарыдан барсы да яхшы күренә. Президент эш барышын вертолеттан карап барды. Монда хәзер 2000-га якын кеше хезмәт куя, 700-дән артык техника, 33 судны җәлеп ителгән. 24 яңа корылма төзелгән, алар 41 булырга тиеш. Идел елгасы аша күпер салына, хәзерге вакытта терәүләр куялар һәм аларны үстән тоташтыралар. Башкарылган эшкә Рөстәм Минниханов киңәшмәдә бәя бирде. Когда летали, до Свияги там ничего еще у нас не было. Марс, помнишь? Да. Да. Сегодня все искусственные уже сооружения в заделе или уже сделаны. Видно, что очень большая работа ведется. Но впечатляет. Впечатляет, и я очень удовлетворен, что мы сегодня вот вместе смогли облететь. Монысы Түбән Кама белән Ярчаллыны урап уза торган М7 трасса участогы яңа юл шәһәргә кирмичә, димәк тизлекне киметмичә йөрү мөмкинлеген бирә. Түбән Кама ГС Платинасы юлы бөкеләрдән орначак. Пока строительный сезон, вот такое лето, это самое время, надо задел сделать побольше. Рөстәм Минниханов юлчылар белән уралашып башкарылган эшләрне карады. Аннан соң Түбән Кама районының Шәңгәлче авылы янында күчмә киңәшмәгә җыелдылар. Хочу отметить, что здесь огромная поддержка республики. Юл төзелешендәге барлык мәсьәләләрдә республика зур ярдәм күрсәтә. Бик зур рәхмәт. Транспорт министрлыгы штаб утырышларында даими катнаша. Шуңа күрә төзелеш объектларында килеп торган сораулар шунда ук хәл ителә. М7 юлының бу өлеше Казан белән Екатеринбургны тоташтырачак. Монда эш 3 этапта бара. Хәзерге вакытта беренче этап буенча проект документларын дәүләт экспертизасында карыйлар. Бүген 23,17 км узынлыктагы участокны төзелешкә әзерлиләр. Материаллар китерәләр, җирне чистарталар, күперләрне ныгыталар. Объектта 144 бирлек техник һәм 300-дән артык кеше эшли. Нашу мечту воплотим в реаль. Вот это узкое горлышко, плотина. Она была очень серьезной проблемой. Федераль дәрәҗәдәге проект буенча тиз йөрешле юллар салу ил буйлап транспорт агымын тизләтүдән тыш кече бизнес үсешенә дә мөмкинлек ача. Әйтик, юл читләрендә кунакханәләр, кафелар, кибетләр ачылачак. Бу исә кешеләргә эш урыннары һәм өстәмә керем дигән сүз. Илдар Сафиуллин, Марат Саидгәраев, Яңа гасыр каналы. Казанның Горький шоссесы һәм Осинова урамнарын төзекләндергәннән соң аларда хәрәкәт тизлеге 3 тапкырга арта алачак. Бу хакта бүген мэр Илсур Миршинга сөйләделәр. Осинова урамын 4 полосалы, Горький шоссесында 13 чакрым юлны 6 полосалы итәргә җыйналар. Кызыл Какшай урамыннан М7 трассасына кадәр светофорсыз хәрәкәт итеп булачак. Җәяүләр өчен җир астыннан һәм 5 җир өстеннән чыгу урыны да ясалачак. Җир астыннан узучы бурылыш ясарга мөмкинлек бирә торган 3 буҗра төзергә җыйналар. Фрунзе
кызы Восстание урамнары шотында хәрәкәт 3 катлы булыр дип фаразлана. Кроме мегапроектов, таких как Горький шоссысын киңәйтү, Вознесение трактын төзү, Казан буҗрасын төзекләндерү кебек мегапроектлар белән бергә 41 урам капиталь ремонтлана. Безнең өчен бу шәһәрдә юл транспорт вазгыятын яхшырту гына түгел, кризиска каршы көрәш проекты. Улучшение дорожно-транспортной ситуации города и замечательный антикризисный проект. Казанның Көнчыгыш полигоны янында каты калдыкларны чыгару өчен яңа мәйдан барлыкка киләчәк. Моннан тыш Татарстанның көнбатыш өлешендә 3 яңа полигон ачарга җыйналар. ПЖКХ төбәк операторының инвестиция проектлары турында бүген Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитеты штабы утырышында сөйләштеләр. Былтырның 5 ае белән чагыштырганда быел калдыкларны чыгаруга кагылышлы мөрәҗәгатьләр саны кимәгән, әмма язгы сезонда алар тотрыклы рәвештә арта. Кайларда һәм ни түгәләр, һәм ник төбәк операторлары шүпләрне алып китми. Бу хакта Рания Абдрахманова. Кәнәфи, шкаф һәм тәрәзә рамнары. Лаеш районының Усат авылындагы шүпшар җыю урыны шын шүплеккә әверелгән. Бу хактагы белдерү халык контроле порталында бер атналык барлыкка килгән иде. Хәзер контейнерларга күз салсак, аларда шыннан да шүп юк, әмма бөтен территория көнкүреш калдыклары һәм агач ботаклары белән тулган. Мондый күренеш 4 ел дәвам итә ди халык. Бакча сезоны башлангач, хәл тагын да мөшкилләнә. Біз безнең балаларыбызга өйрәтәбез мусорны җыеп җөрергә дип. Нәтиҗәсендә менә мондый безнең управляющий компанияларның битарафлыгы без үзебездән торган барысында эшлибез, түләп барабыз, җыштырабыз, субботниклар ясыйбыз. Начар инде бу нәрсә үзендә. Бу антисанитария дип аталайсың. Контейнер тулгач аны кырыга ташлап китәләр, нәрсә кая куйсыннар соңнан. Лаешлылар каты коммуналь калдыкларның вакытында чыгарылмавыннан иң күп зарланучы районнарның берсе. Казаннан гына калышалар. Алар кебек Әлмәт, Алабуга, Бөгелмә, Югарыслан районнары бар. Ул турыда бүген Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитетында штаб утырышында сөйләштеләр. Здесь тоже почищено. Вывезли. Сегодня уже размещено, уже решена заявка. Ел башыннан каты коммуналь калдыклар мәсьәләсе буенча халык контроле порталына мөрәҗәгать итүчеләр 300-дән арткан. Менә хәзер бу вакытта бакчаларда эш башлады. Киселгән агачларны, аларны кая апарга, өйдә калдырга булмый, аларны яндырга ярамый. Алар апаралар аны менә бу контейнер площадкаларга. Менә монда уже бер проблема, бер мәсьәлә. Нәрсә эшләргә? Кем аны җыярга тиеш? Төбәк операторлары без түгел ди. Безнең җаваплылык шүпне төяүдән башлана. Контейнерны бушаткан вакытта кыйлган калдыкларны әлбәттә безнең хезмәткәрләр җыя. Шул вакытта. Әмма без киткәч, анда ничек булганны белмибез. Бу күп яклы проблема. Кешеләрнең әдәбеннән дә тора. Хәзер закон буенча контейнерда ятмаган шүп өчен авыл җирлеге җаваплы. Закон буенча тарифта, региональный операторның тарифта ул акча юк. Авыл советында каралган, ләкин моның кадәр күләмне чыгарырга җитми. Очрашуда катнашучылар бу хәлне закондагы җитешсезлек дип атый. Бу мәсьәләне чишү кирәклеге Россия хөкүмәтенә җиткерелгән. Именно ул жата, бер атна, 2 атна, бер айда кайсы вакыт жата. Именно монда бу проблемалар көн сайын, атна сайын без аны күрәбез. ПЖКХ Татарстанның 22 районына хезмәт күрсәтә. 2019 елдан бу өлкәдә реформа башланганнан бирле шүп чыгару өчен алар җаваплы. Халык белән килешү төзү, тариф мәсьәләләре белән проблемалар чыгып тора иде. Быел исә контейнерлар җитмәү, аларны җыештырмау проблемасы кискен тора. На сегодняшний день мы проблематику ставим с контейнерами. Бүген төп проблемаларның беренчесе контейнерлар. 5 еллык план төзелде. Керемнең 1% нәкъ менә яңа контейнер алуга тотылырга тиеш. Программа гамәлгә ашырылырга тиеш. Әмма аларның гына акчасы җитми. Шуңа бу тармакта башкарма комитетлар белән бергә эшлиләр. Икенче проблема контейнерлар мәйданын төзү. Тагын да зуррак планнардан инвестиция проектлары. Быел көзгә Казанда Көнчыгыш полигонының икенче чираты төзелергә тиеш. Әлегә анда җир эшләре бара. Аннан тыш киләчәктә Алексеевск, Орша һәм Югарыслан районнарында да каты калдыклар полигоннары ачылачак. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Әлмәт бакчачылары үз дачаларын хосусыйлаштыра алмый. Аларның нибары 12% гына җир участокларын үз милки итеп теркәгән. Әйтик, Шишмә ширкәтендәге бакчачылар үз дачаларын җир кишәрлекләрен рәсмиләштерә алмый. Җир һәм милек мөнәсәбәтләре комитетында аларга хәзерге ширкәтнең совет чорында ук оешканлыгын дәлилләгез диләр. Шунда ки, бу бакча берләшмәләре берничә тапкыр инде таралып, яңадан да оеша, документлар сакланмый. Еллар буе төзегән дачаларын балаларына калдырырга теләүчеләр хәзер нишләргә белмей. Филиза Хәмидуллина мәсьәләгә ачыклык кертте.
Бу шишмә бакчачылык ширкәте Мәдинә Минхажеваның 6 суты җир кишәрлеге һәм ие. Аларны 25 ел элек сатып алганнар, әмма үз вакытында хусусилаштырмаганнар. Ирем дә, үзем дә инвалидлар ди пенсионер. Башта яман шиш, аннан инсульт авыруын кичерәләр. Шулай итеп бакчалары рәсмиләштерелми кала. 92 еллардан Печенский взносларын түләгән кагазларны кассовый книгаларга кайдарып бардык судка. Берсен-бер караучы да юк, сораучы да юк. Чөнки мин икенче группа инвалид, чирле, инсульттан соң балаларыма калдырасым килә. Күршеләрендә дә шул ук хәл. Бу җирләр совет чорыннан ук безнеке ди Татьяна Зиновьева. Элек участокларны рәсмиләштерер өчен бакчачы билетын күрсәтү дә җитсә, хәзер бу җир кишәрлекләренең аларга бакча оешкан вакытта ук бирелүен дәлилләргә кирәк. Мы все здесь своими руками. Без биредә барында үз кулларыбыз белән төзедек бит. Юллар да, су да юк иде. Ирләребез су үткәрер өчен авыр торбаларны үзләре күтәреп ташыды. Труда вложили в наши участки. Пользуйтесь огород, пожалуйста, пользуйтесь, и все, без оформления. А без оформления секиля, потому что возраст барсыныңда. Әлеге бакчачылык ширкәтенә узган гасырның 80нче елларында ук нигез салына. Биредә кешеләр үзләре юл сала, су үткәрә. Хәзер биредә 350дән артык бакча бар. Күпләр җирләрен гадиләштергән тәртиптә теркәргә өлгерә. Әмма кемнәр моны эшләмәгән, хәзер төрле инстанцияларга йөреп, җирләр аларныкы икәнен дәлилләргә туры килә. 2005 елны алган идек, и безнең постановление бөтенесе горисполком бөтенесен биргән иде. Әйтәләр, что документы уже искергәннәр, что без инде кадастровый номер эшләнгән, безнең бөтенләй межевание салган. Биредә 20 участок хусуслаштырылмаган. Төп сәбәбе бу бакчачылык ширкәтенә 1982 елда ук нигез салынганын дәлилләүче документлар булмау. 40 ел эчендә ширкәт 2 тапкыр 1990 һәм 2005 елларда үзгәреш кичерә, исеме һәм җитәкчеләре алышына, әмма документлар тиешенчә рәсмиләштерелми. Я не знаю, как это получается. Мондый дәлилләр элек тә булмаган бит. Ул вакытта бу документларны сорамаганнар, бездән хәзер таләп итәләр. Без Әлмәт районы җир һәм милек мөнәсәбәтләре комитетына рәсми хат юлладык. Анда хәзерге бакчачылык ширкәтләренең совет заманындагы дачалар икәнлеген раслап булмый. Бу турыда салым органнарында тиешле белешмә юк. Яңа ширкәтләрнең элекеге дачалар белән бәйләнеше булуын дәлилләүче бернинди документ юк дип җавап бирделәр. Россия җир кодексы нигезендә бакчачылык ширкәте әгъзасына җир участогын бушлай алу өчен гариза язырга кирәк. Участок җирле үзидарә органы башкарма комитеты карары нигезендә бирелә. Гаризага кешенең әлеге ширкәт территориясендәге җир участогын алуга хокукы булу турындагы документлар беркетелергә тиеш. Шулай ук юридик затларның бердәм дәүләт реестрыннан бу ширкәт турында белешмә кирәк. 2017 елга кадәр мондай таләпләр куелмый иде ди бакчачылар. Элек бурычлар булмау турында белешмә, ширкәт әгъзасы дигән билет һәм җир бүленеп бирелү турында белешмә дә җиткән. Он изменился, в принципе, в 15-16 году, этот порядок. Кагыйдәләр 2015-2016 елларда үзгәрде, әмма тамырдан түгел. Күбрәк башкарма хакимият органнарының бу мәсьәләгә карашы үзгәрде. Бакчачылык ширкәте әгъзаларыннан хәзерге бакчаларның элеккеге дачалар икәнлеген рәсми дәлилләүне таләп итә башладылар. Bizdə шундый хәл булгач, юристларга бардым, анда чаллыга барып сорадым. Митәм сездә дә шикали шундыймы? Юк диделәр. Бездә алай түгел, менә быел гына да 5-6 кешегә приватизировать иттек. Сездә кебек хәл иде диделәр. Мондый проблема бер бу ширкәттә генә түгел диләр Әлмәт бакчачылар берлегендә. Райондагы бакчачыларның нибары 12% гына җирләрен вакытында хусусилаштыра алган. Хәзер Шишмә ширкәте әгъзалары судка мөрәҗәгать итәргә тели. На сегодняшний день судебной практики нет такой у нас в республике. Бүген республикада мондый проблема белән хөкем органына мөрәҗәгать итүче юк. Андый суд тәҗрибәсе дә юк. Судта җиңеп чыга алырбызмы икән? Мы пока не знаем, возможно ли это будет доказать в судебном порядке. Администрация хочет, чтобы эти участки. Башкарма комитет әлеге җир кишәрлекләрен халыкка сатып бирмәкче, әмма бу законга каршы килә. Аларга кайчандыр бушка бирелгән бит инде ул участоклар. Хәзер без Татарстан президентына хат юлладык. Проблеманы хәл итү өчен хакимият вәкилләре генә түгел, гади халыкта кергән комиссия булдыру өчен. Судта җиңсәләр бакчачылар җир кишәрлекләрен бушлай бер шарт белән хусусилаштыра алачак. Әгәр дә 2023 елның гыйнварыннан федераль законга бакча участокларын бушлай бирү турында төзәтмә кертсәләр, бу документ хәзерге вакытта Дәүләт Думасы депутатлар аны беренче укылышта карады инде. Әгәр дә канунга үзгәрешләр кертелмәсә, халыкка үз җирләрен кадастр бәясе буенча сатып алырга туры киләчәк. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Россиядәге 203 тикшерү изоляторының 50-сендә урын калмаган илнең 9 төбәгендә хәл аеруча катлаулы әлеге исемлектә Татарстанда бар. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Татарстан Дәүләт Советы рәисе Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин халык белән аралашты. Алар шәхси сораулары белән килә. Далия
Гайнанова мөмкинлеге шикле балаларның әти-әниләре өчен кайнар линия телефоны булдырырга тәкъдим итә. Фәрит Мөхәммәтшин партия бүлекчәсенә бу мәсьәлә буенча хөкүмәткә мөрәҗәгать әзерләргә дә кушты. Башкаланың 6-нчы гимназиясенең физик тәрбия укытучылары волейбол секциясенә йөрүче укучылар өчен Зенит Казан һәм Динамо Акбарс командалары белән очрашу оештыруны сорый. Киров районында яшәүче пенсионер исә үзе яшәгән ишек алдын төзекләндерү мәсьәләсен күтәрде. Фәрит Мөхәммәтшин барлык мөрәҗәгатләрне дә партиянең республика штабына контрольгә алырга кушты. Эшмәкәрлек белән шөгыльләнүче хатын-кызлар күбәя. Соңгы 2 елда аларның саны илдә 20% арткан. Шул ук вакытта ирләр арасында бу күрсәткеч 10%-тан да зур түгел. Бүген Казан дәүләт мәдәният институтына Россиянең төрле төбәкләреннән килгән эшмәкәр хатын-кызлар җыелды. Алар хатын-кызлар арасында эшмәкәрлек, аның кыен һәм өстенлекле яклары турында да сөйләштеләр. Үз фикерләрен дистә еллар дәвамында эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләр дә, әле яңа гына бизнесын булдыручылар да белдерде. Һәммәсендә Динах Самединова тыңлады. Женское, мужское, правильно, неправильно. Бу түгәрәк өстәл янында гүзәл зат эшмәкәр була алмый дигән фикернең киресен раслаучылар утыра. Бизнес белән шөгыльләнүче хатын-кызлар елдан-ел күбәя ди белгечләр. Узган 2 елда Россиядә аларның саны 18%-ка арткан. Интерес очень высокий к женской теме в бизнесе. Бүгенге көндә Россиядә генә түгел, бөтен дөньяда эшмәкәрлек белән хатын-кызлар кызыксына. Иң мөһиме, алар үз проектларын тәкъдим итәргә тырыша. Алар чыннан да бу өлкәдә эшләргә әзер. Республикада Татарстанның эшлекле хатын-кызлар оешмасы һәм хатын-кызлар берлеге бар. Представительница женского бизнеса. Аларның берсе Мәдинә Сабирҗан Казанда милли ризыклар әзерләп сата. Проектын 2019 елда гамәлгә ашыра башлый. Хәзер аш-су белән генә шикләнмиләр, туризм юнәлеше буенча да зур адым ясаганнар. Мы, женщины, не всегда живем только материальными какими-то основами. Без хатын-кызлар эшне ниндидер файда алу максатыннан гына башламыйбыз бит. Дөньяның матурлыгын, мәдәниятне, милливлекне, гореф-гадәтләрне күрсәтүче менә бу проектны хатын-кыз гына булдыра ала иде минемчә. Хәзер без музей-отель булдырдык. В итоге такой проект, который несет вот эту всю философию. Россиянең икътисад үсеше министрлыгы мәгълүматы буенча хатын-кызлар 58% очракта хезмәт күрсәтү өлкәсендә бизнес ача. 28% сәүдә, 14% җитештерү тармакларына туры килә. Бүген нәкъ менә сәнәгать өлкәсе отышлырак ди белгечләр. Женщине нужно не бояться заходить в технические, в инженерные профессии. Хатын-кызларга инженерлык өлкәсенә керергә курыкмаска кирәк, чөнки без сәнәгать тармагында да эш алып барырга тиеш. Бизнес өчен иң уңайлы өлкә ул сәнәгать тармагы. Шулай ук без дөньяның цифрлашуында күреп торабыз. Хатын-кыз нинди генә яшьтә булса да, моңа да өйрәнергә тиеш. Соответственно, нужно этому учиться. Хатын-кыз ул идеяләр авторы, ярдәм сорарга да тартынмый. Нәкъ менә шул сыйфатлар бизнеста уңышка ирешергә ярдәм итә. Бүгенге икътисади катлаулы һәм пандемия белән бәйле шикләүләр вакытында киңрәк фикер йөртү кирәк диалар. Очень важно уметь собраться. Хәзерге вакытта тере көмеш мисалындагы кебек бер бөтен булып калырга кирәк. Үз-үзеңне кулда тотарга, тормышка, бизнес-проектка кебек карасаң яхшы. Хрупким вот в сегодняшнем дне. Елена Беличенко 1995 елда Рязань өлкәсендә хатын-кызлар өчен кием тегү фабрикасын булдырган. Соңыннан кулдан эшләнгән шелтәр бәйләү белән дә шөгыльләнә башлый. Санкцияләр исә үсеш өчен яңа мөмкинлек ачты ди ул. Сейчас разрабатываем коллекцию одежды. Импортны алмаштыру өчен яңа киемнәр коллекциясын эшлибез. Җитештерү урыннарын зурайттык. Элек решелье чигү белән блузкалар гына тексәк, хәзер аны барлык киемдә дә кулланабыз. Бүген түгәрәк өстәл янында җыелучы гүзәл затлар яшьләрне бизнеска тарту мөһим дигән фикердә. Аларны бу өлкәдә укытырга кирәк. Республикада бу юнәлешкә бик күп көч кертелә безнең президентыбыз белән. Чөнки уже хәзер мәктәпләрдә безнең стартаплар керә башлады. Һәм безнең форумда Казан Digital Week, мин үземнең институтта безнең яшь студентларны әйтәсем килә. Безнең стартап өлкәсендә без выставкада аларны катнаштырып, безнең венчурный фонд белән алар бүгенге көндә уже үзләренең идеяларын, үзләренең стартапларын уже реальный сектор экономикага кертәләр. Хәзер Казан дәүләт мәдәният институтында укучы студентлар үз проектларын хатын-кызлар берлеге ярдәме белән гамәлгә ашыра алачак. Бүген шундый килешү имзаланды. Динек Самдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.
Күннәр салқын тұруға қарамастан, республикада құйыну сезонын ашарға әзірлік бара, ол календар бойынша 1 июньге туры келе. Білгіштер фикерінше, бұл республика пляжларында yol итүчеләр саны артачак. Бұл шет илләргә ұшуларына шикләү белән бәйле, быел Татарстанда 63 пляж эшләячәк. Әлегә дәүләт инспекциясе су буендағы 49 yol итү урынын исәпкә алган. Пляжларның 39-ы шәһәр районнарга карый, 7-се yol итү базасы территориясендә урнашкан, 5-се исә балалар лагерьларында. Республиканың барлык пляжлары санитар гигиена таләпләренә туры килергә тиеш, аларда юыну, кием алмаштыру урыннарының булуы шарт. Су құйыну сезоны дәвамында Роспотребнадзор су һәм комның сыйфатын тикшереп тә торачак. Су буенда yol итүчеләр үтәргә тиешле кагыйдәләр дә бар. Бүген Лениногорск районының Тиме шаулында яңа фельдшер-акушерлы пункты ачылды. Ул быел сәламәтлек саклау илкүләм проекты буенча төзелгән 1-нче пункт. ФАПны төзү 8 миллион сумга төшә. Бинага тиешле җиһазларда куелган, интернет кергән, әйләнә тирәсе тәртипкә китерелә. Монда авылның 800 кешесенә хезмәт күрсәтеләчәк. Быел Татарстанда сәламәтлек саклауның 1-нче звеносын яңарту буенча 29 яңа ФАП та төзеләчәк. Казанда Мәскәүнең гигант фонтаннар тамашасы дәвам итә. Ул циркта бара. Артистлар безнең тамашачыны төрле фокуслар, могҗизалы күренешләр, алкышларны көтеп кенә торучы хайваннар һәм 27 метр биеклеккә күтәрелүче фонтаннары белән таң калдыра. Цирк артистлары үзләре генә чыгыш ясап калмый, аренага тамашачыны да алып чыга. Заманча алымнар, интерактив уеннар, карап торырга куркыныч трюклар бар игътибарны беренче мизгелдән җәлеп итә. В некоторых городах бывает, что очень... Казан тамашачысы белән аралашуы бик җиңел. Алар безне җылы кабул иттеләр. Чакырабыз икән, сәхнәгә дә чыгалар, тартынып тормыйлар. Үзләренә дә күңелле, безгә дә. И получили веселье. Цирк гөмбәзе астында курку белмәгән гимнастлар, шат йөзле клоуннар чыгыш ясый, жонглер эшләпәләрне күз иярмәс тизлектә уйната, тутыйкышлар бии, маймыллар алкышлагыз дип кенә тора. Чтобы этому всему научиться, нужно... Мондый шоу артистлардан зур тырышлык таләп итә. Мин көн сайын 5-6 сәгать дәвамында күнегүләр ясыйм. Әле бит тамашачыга да игътибар бирергә кирәк. Я очень сильно люблю делать. Если ты работаешь... Бу эшкә тотынгансың икән, куркуны бер читкә куярга кирәк. Мин биеклекне башта гына сизә идем. Хәзер валанда атына башлыйм да, аста тамашачы утыруын онытам, күңелем белән бирелеп эшлим. Икенче бүлектә тамашачы каршына тылсымчы Анатолий Сокол чыга. Ул 2 кеше утырган мичкәне утлы кылычы белән тишә, 27 метр биеклеккә күтәрелүче фонтаннар, буш тартмалардан, зур шарлардан килеп чыккан кызлар таң калдыра. Каждый год мы придумываем... Һәрбер чыгышка без аерым костюмнар тектерәбез. Мода гел үзгәреп тора, аннан калышып булмый. Бу бик кызыклы иҗади эш. Безнең тамашаны бер генә булса да күреп калырга кирәк. Утлы сулы тамаша дәвам итә. Могҗизалы программаны бу ялларда да карый аласыз. Сез шәршәмбе көн яңалыклар белән таныштыгыз. Хәбәрләрне телеканалның ВКонтактедагы сәхифәсендә, Телеграм каналында һәм әлбәттә Рутюбтан да карый аласыз. Сәламәт булыгыз. Запишись в май и получи возможность вылечить варикоз лазером за 1 рубль. Прием флеболога и УЗИ вен обеих ног за 1500 рублей. Московский сосудистый центр на Закиева. Телефон +7 843 717 79 97. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 8,9% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Внимание, акция! Уничтожь колорадского жука и получи подарок. Акция «Карада плюс подарок». Кайгырту ул күңелле мәшәкатьләр һәм сөенечле борчылулар кадерле кешеләр хакына. Алтын кертеме Акбарсбанкта 14%-ка кадәр. Кадерләп саклыйбыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Кухня яисә шкаф купы сезнең индивидуаль размерлар буенча. Данил Мастер һәр теләгегезне исәпкә алачак. Май ахырына кадәр үлчәргә килү бушлай. Язылу өчен телефон 2 167 166.
Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда аязучан болытлы көн 12 градус жылы. Һава агымы алышыны тәэсирендә республикабызда җил көчәя, иртәнге сәгатьләрдә урыны белән карлы яңгыр яуы ихтимал. Төнлә кырау төшәчәк, температура әллә ни үзгәрми. Төньяк-көнчыгышта көндез 13 градус жылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзилә, Менделеевста иртән аяз, көндез яңгыр явачак. Инде ниһаять атна ахырына көннәр җылыта, кояш чыга, явым-төшемнәр кими дип фаразлый синоптиклар. Әлегә төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн буе яңгыр явачак, иртән көнбатыштан көчле җил булу ихтимал. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә җилле һәм яңгырлы көн көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта һава шартлары шулай ук әллә ни сөендерми, шулай ук салкынча һәм яңгырлы. Урамда һава торышы нәкъ менә без теләгәнчә булмаса да һәр көнебезне бәрәкәтле итеп үткәрсәк иде. Казанда иртән аяз, көндез яңгыр явачак, 13 градус жылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил урыны белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 61%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз.